Дәвам итәбез. Һәм экраннар алдына Татар Кынады авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Аширов Рамил әфәндене чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 53 яшьлек матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны котлап, яраткан тормыш иптәше Мәрьям, кызлары Галия һәм Алсу җылы теләкләрен ирештерәләр. Кулга-кул тотынып, бергә тормыш сукмагы буйлап атлавыбызга да инде 33 ел тулды. Беренчедән котлап китер алдыннан Раббыма һәм әниеңә дә шундый ышанычлы кешене миңа тәрбияләп биргәне өчен рәхмәт укыр идем. Син бик тырыш, сабыр, олы күңелле. Шөкер Ходай, иң олы байлыгыбыз балаларыбыз Галия һәм Алсу, оныкларыбыз Сабир һәм Айсел бар. Синең матур туган көнең котлы булсын, кадерлем. Алда безне бары бәхет шатлыклар гына көтсен. Бар бәла-казалар да гаиләбезне читләтеп узсын иде йөрәгем. Хәтердәме, нинди яшьләр идек? Язмышлардан көттек барысын. Бер көн килеп олыгайырбыз дип уйламадык әле анысын. Тормыш иттек, эштән эшкә чабып үстердек без күркәм балалар. Хәзер инде бала аныкларым рәхмәт укып дуга кылалар. Бар да булды безнең гомеребездә. Шатлыгы да булды, кайгысы, бәхете дә булды, куанышы, җитәрлек ул булды барысы. Бүген сиңа бары рәхмәт әйтәм. Миңа терәк булдың тормышта. Әле ярый Раббым сине язган, миңа парым итеп язмышка. Котлау сүзләрен дәвам итеп, берничә сүз без әткәебез, бабакаебыз турында да әйтеп үтәр идек. Әтиебез бик йомшак күңелле кеше. Без аны бала-аныклары бик яратабыз. Матур тәрбия биргәннәре өчен аларга рәхмәт әйтәбез. Әтиебез каршы ала матур туган көннәрен. Безнең бәхеткә дөньяга аваз салган мәлләрен. Котларга дип җыелыштык, ни бар бала, аныклар. Синдәй матур шәхесләрне ни бар халык олылар. Кырыс та син була алдың, таләпшән кирәк чакта. Иркәләнеп барыбер үстек без бик көчле кочакта. Бүген сиңа рәхмәт әйтеп, телибез тыныч картлык. Бала-аныклар яныңда шул була олы шатлык. Кадерле Рамил абый, бала-аныкларыгыз һәм тормыш иптәшегез юллаган теләкләргә без дә рәхәтләнеп кушылабыз һәм сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Кадерлегенә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Ходай бәхет өеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Кадерлегенә гомереңдә үзең кебекләрне эзләмә. Эзләмә син бит берәү генә, башкаларны үзеңә тиңләмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Кадерлегенә кемгәдәй, гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Бик кадерлегенә кемгәдәй. Кадерлегенә гомереңнең оныт әле авыр чакларын. Искә алып бүген бергә
ғазиз, бик тә